Мында әнисе отырды. Әнисе мында апагына қалған еді. Әпесе жоқ. Вот. Старшын дейді. Мындан кірәлер еш қызлар, кемене ташуылар рызықны. Алар мында, ну, 5-6 мында сыялар. Әнисе мында отыра, әби уже. Ол әте қызлар, нәрсен сіз мында отырасыз? Орынды бар бит, бит каранинді істәл бит, буш үстәлләр бит. Алар кіләлер, әтмилер, но кірмилер андарак. Бұл Альпинда болды ма? Да. Какой год? Тукта, анасың әтермен. Мында отыра, значит, әби отыра. Сен менің тыңна анасың сұрасың. Значит, а мында отыра кызы, 4-ші кызы. Ол говорит, әни, алар бит кірәлмейлер залға, сен мында отырғанда. Бар кір мында отыр, и аларға орында етер. И мен бит шәгәр малайы. Мен бит андай тегел. Но бит шундай гелем, ул бит ничек тора иде кешенең сүвәктә, ул канда, ул кешеләр үсте шулай. Аңладыгызмы, нинди сезнең авылыгызда Гелем булган. гелемдә түгел, ул вот основа нравственности. Бу шул хадисне белгәннәр бит инде. Әбин юк, аларны белмәделәр, но аларны шулай үстерделәр. Аннан соң әби утыра, шул әби утыра урамда. Ну, аның 22 внуклары. 22 внук. Қазіргі внуклар бит юк. Ол еді 90, наверное, 96 или 8 шынды шул яшьләрдә, шул вакытларда. Ну, мен киләм, аны бит уважаю, яхшы пашынды. Аны киенделәр, матур утыра шулай. Әби, хәлләр ничек, исәнлегегез ничек, саулыгыз. Башыгыз авыртмыймы ничек? Тормыш бара, башның хәле ничек? Уның ашлай карды да. Аның 22 балалары шулай вот. Булканы пириләр. Мында һәр берсен белә исмен, и һәр берсен белә туган көнен. Ул мине ашлай карды да гет. Ну ничек инде монда башым авыртар. Ну все, анда уже. Шулай қонақ болған енді Вали ауылында. Рахмат, мына biz bunu YouTube'da qo'yamiz endi, ярармы?